Kişiler organları işlenligi hem alarның iş neticelerinin kompleksi beyleu boyunca Tataristan Respublikasының 21 район бөлігі арасында 3-ші категория Россия ішкішлер министрлігінің Актаныш районы бөлігі 11-ші орында тұра. Бұл шақты оңай нәтиже. 2019 жылда Россия ішкішлер министрлігі Актаныш районы бойынша бөлігінде жинетлер, административ құқық бұзулар һәм хәләкәтләр турында хәбәрләр исәпкә алу күнәгәсендә 2668 гариза теркәлде. Бұл узган елга караганда 104 хәбәр һәм гаризага күбрәк. 2019 ел дәверендә Актаныш муниципаль районында 231 җинаять теркәлде. 18 елга караганда 25 җинаяткә күбрәк. Анализ эшләткәнчә инде җинаятьчелек төзүченең күпчелеге милеккә кул салу алып тора. Милек җинаятләре саны чит кеше милкен яшерен рәвештә урлау белән эш башкарыла. 19 елда районда 56 урлау очрагы теркәлде. Бу барлык җинаятьчеләрнең 25% тәшкил итте. 18 ел дәверендә 28 урлау теркәлгән булган. Әйтеп китәргә кирәк. 56 урлау очрагының унысы банк счетыннан акча урлау булып тора. Шулай ук бу төр урлаулар авыр һәм аеруча авыр җинаятлар категориясенә керә. Һәм инде 10 җинаять эше безнең керәзделегендә һәм интернет чаралары кулланып кылынган мошенничество саннары булып тора. Әгәр инде сезнең җирлеккә килсәк, Актаныш җирлегенә барлык 231 җинаятның 90-ы безнең Актаныш авыл җирлегендә теркәлгән һәм 16 Актаныш баш җирлегендә теркәлгән. Кыскача әйтеп киткәндә, иң күбе безнең 158 урлау очраклары Актанышта 16 һәм Актаныш башта 2 исерек хәлдә руль артында кабат тотылучылар, Актанышта 7 һәм Актаныш башта берәү шәхескә каршы җинаятләр бу 112-116 статьялар безнең 14 бүтән хуҗалыкларга чагыштырганда, мәсәлән, Кировта 11 бу, калганнары Кимендисезә 90. Районда юл хәрәкәтле иминлеген тәэмин итү мәсьәләсе актуаль булып кала. 2019 елның 12 аенда Актаныш районында 33 юл хәрәкәт булды. Алар арасында 10 кеше һәлак булды һәм 32 кеше тән җәрәхәте алды. Юл транспорт хәрәкәтләре саны 2,9%, тән җәрәхәтләре алучылар арасында 7 кешегә кимеде. Ләкин һәлак булучылар саны 3 кешегә артты. Һәлак булучы 3 транспорт белән идарә итүче һәм 3 җәяүле спиртлы эчемлек кулланган булучылары ачыкланды. Шулай әйтеп китәргә кирәк, 3 җәяүле дә Энсен трассасында һәлак булдылар. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү һәм куелган бурычларның үтәү өлкәсендә күзәтчелек функцияләрен гамәлгә ашыру өчен ЮХД бүлекчәленең матди техник һәм мәгълүмат базасы дәрәҗәсе төп таләпләргә туры килә. Бүлекчәдә җитәклек куйган бар бурычларны хәл итәргә сәләтле хезмәткәрләр эшли. Рәхмәт.